Hayırlı irde Татарстан Devlet Televizyonunun yanılıkları çıkarılışını başlayıp stüdyoda Anya Gıbadulina bizden bugünkü tapşırdı. Xatır sağında Tüben Kamız tabarları Rossiya tübeklerinin atratları bilen birlikte 50 soğuşçunun cesedini tapkan. Alqa taqtıq sıyırğa bu rayonunda şəxsi xocalıqlardağı tirliklərini çiplaştırу işi devam edə. Tariximizga mədxiyə Moskvada yaşab ijod etuvchi Nazifə Karimovanың izgi ot kitabını təqdir etу tantanası bo'ldi. Bugün Tataristan Respublikası reisi yıl sayın uzatırgan Respublika Devlet Sovetine yıllık yollama bilen müracaat etti. Tataristan yetekçiliginin müracaatı Respublika Devlet Soveti deputatlarının 46. oturışı kısalarında bulan. Onda Devlet Dumасы deputatları, senatorlar, Tataristan hükümet ağzaları, şulay ok Respublika munisipal rayonları, ministerlik hem ведомство başlıkları çakırılgan. İskertik Rüstem Minnixanov'ның Tataristan Devlet Sovetine birinci müracaatı 2010 yılının 13. oktyabrında bulgan idi. Şundan birli şara yıl sayın ötkərilі. Öz müracaatında Rüstem Minnixanov uzgan yılғы işkə yumğaq yası barlıq derecedeki hakimiyet işine borçlar koyula, Respublika ösüşü için tüp yönelişler bilgilene. İlde hem Respublikada ilk ulan proyektlerini turmuşqa aşırı boyunca iş oңышлы devam ete. Barısı da grafik boyunca alıp barıla. Apos rayonunda işler bugünkü günde ne derecede başkarılgansın? Bu turda alдағы yazmada. Былтыр Yıldız gazetesi redakциясы binası remontlandı. Bu yıl tire-yağı яңартыла, яңа парковка урыннары ясала. Яңа юл район башлыгы Айрат Жиханшин ярдәме белән төзелә. Район мәгариф билге каршында да асфальт бетон өстүк салына. Bugünkü gün turunda söyləyəncə iske olası ki de uzman Yıldız bu vakitte büyük motor itip tüzüklendirilgen binağa kırdık. Hemine bir yıl içinde bugün götünde bizning işi aldığımızda, tiremizde, motorlana. Монда асфальтны беренче катламга җәеп салалар. Башта кым, яисә кымлы чуыр таш катнашмасы. Ә бөтен өстегенә айрым ныклык бирү өчен вак таш сибелә. Һәр нигезләү катламы грейдер белән тигезләнә, җентекләп күмелә. Фанис Мөхәммәтов, Гөлнара Сынгатуллина, Гадил Галиев, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Шығарылышыбызны ауыл хожалығына бағышланған ауыл сулышы сәхифесі білен дәуам етебіз. Берді ауыл қызметшілері олар жетіштірген продукция ғыммен республикабызны азық-түлік білен тәмін етушілер турында сөйлербіз. Сөзіне Алия Ғалиуллинаға берем. Игенчелер сарайында бу елның 8 айында тірлікшілік ішіне емгақлар ясалды. Кеңешмәне ауыл хуҗалыгы һәм азык-түлек министры урынбасары Гөлүс Баязитов үткәрде. Шарада муниципаль районнарда тірлікшілік буенча консультантларны ауыл хуҗалыгы һәм азык-түлек идарәсенең селекция нәсел хезмәтләре башлыклары катнашты. Бу чорда 1,115,000 тонна сөт җитештерелгән. Бу узган ел дәрәҗәсенә карата 111%. Бер сыердан уртача савым 5181 килограмм тәшкил итә. Барлыгы 274,000 тонна ит җитештерелгән, ягъни узган елга карата 99%. Мөгезле эре терлек санын арттыруда Минзәлә, Кукмара, Балтач, Мамадыш, Алабуга һәм Бөгелмә районнары алда бара. Татарстанда традицион авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланды. Яңа сату мәйданчыкларында төрле муниципаль районнар сәүдә итә. Башкала агропаркында узган шимбәдә сәүдә эшләрен Арча, Кукмара, Мамадыш районнары алып барды. Батыршин урамында, Шүпрәле, Ямашев урамында, Кайбыш һәм Югары Ыслан районнары. Мәйданчыкларның эше һәм тәкъдим ителгән төрлелек белән авыл хуҗалыгы һәм азык-түлек министрының беренче урынбасары Ленар Гарипов танышты. Ул сату рәтләрендә сатып алучылар һәм сатучылар белән аралашты. Бу көзнең Беренче авыл хуҗалыгы ярминкәсендә игенчеләр 54 миллион сумлык азык-түлек саткан. Ярминкәләр Казанның 14 мәйданчыгында, Чаллыда һәм Яшелүзән районында 2 мәйданчыкта, Түбән Кама шәһәрендә 3 мәйданчыкта уза. Арча районының Яңа Кырлай авылында традицион ат көне узды. Ат спорты фестивалендә берничә дистанцияда узышу, шулай ук татар чиста канлы, ярым катнаш һәм җирле токымлы атларда ат чабышлары узды. Авыл хуҗалыгы һәм азык-түлек министрының беренче урынбасары Ленар Гарипов билгеләп үткәнчә, ат көнендә илнең төрле төбәкләреннән атчылар, җайдаклар һәм белгечләр катнашты. Ежегодно на этом мероприятии участвует порядка 150 лошадей. Не только на конных пробегах, и проводятся очень грамотные грамотные, хорошие скачки чистокровных, полукровных пород, а также татарских скачек.
Еще одна традиционная хорошая игра. Вот с этой стороны у нас на татарских лошадях борьба, аударыш называется. Она ежегодно усиливает и множество наших традиционных наших жителей интересны своей впечатлительной игрой и борьбой. Шулай ук төрле бәйгеләр, ярышлар, күргәзмәләр һәм авыл хуҗалыгы ярминкәсе оештырылды. Ат чабышыннан тыш иң үрнәк ат арбасына конкурсларда осталыкларын күрсәтә алдылар. Ат дагалау буенча мастер-класс оештырылды. Минем өчен кем дип әйтим? Дус. Шушының белән минем ярты яшьлегем китте дип әйтим атлар белән. Хәзер инде елда шул үземнең атлар инде, ел саен Сабан туйда катнашам. Быел шул ике чабышта гына чабырга туры килде. Аның өчен Сабан туйда ат белән бергә җырлап травмаларга туры килде. Хәзерәк Узган ял көннәрендә Казан дәүләт аграр университеты Идел буеның иң яхшы виноград үстерүчеләрен кабул итте. Жюри иң саллы тәргәшне, шулай ук виноградның иң зур коллекциясын сайлады. Ульяновск өлкәсеннән Радик Шакуров үзенең баллы җимешен күрсәтте. Ул 400 төр виноград үстерә. Белгечләр йөземне көньяк үсемлеге диләр. Теләгең булса, аны Россиянең төрле төбәкләрендә дә үстерергә мөмкин. Мондый күргәзмәләр белән оештыручылар виноград үстерүне популярлаштырырга һәм аның белән республика бакчачылары арасында кызыксыну уятырга тырыша. Люди многие не верят, что у нас растет виноград, растет и без проблем, просто надо сажать ранние сорта. Ну, сразу сажать несколько сортов, то есть красный, белый, кишмыши, сортов множество, более 30, наверное, тысяч, я даже не уверен сколько. В общем, все это досягаемо, все это можно растить, кушать, наслаждаться. Татарстаннан, Башкортостаннан, Мордовиядан, Ульяновск өлкәсеннән һәм илнең башка төбәкләреннән катнашучылар әлеге культураны үстерү тәҗрибәсе белән уртаклашты. Һәр номинациядә беренче 3 урынга ия булучыларны грамоталар һәм призлар белән бүләкләделәр. Бу кадрларда комбайн кабинасыннан татлы тамырлар күренми дә диярлек. 4782 гектар мәйданда шикәр чыгындырына килгәндә 5 заманча комбайн эшли. Механизаторлар тәүлек буе берничә сменада эшлиләр. Җирле шикәр заводында да татлы тамыр кабул ителә. Мөмкинлекләр яхшы, уңышны эшкәртергә мөмкинлек бирә. Кеткен урожай әзрәк, конечно, инде дә. Яңгырлар булмады. Яңгырлар булмады да. Ашламабыз күп киткән монда, чисталыгы да яхшы. Ну, кетелгән яңгырлар булмады вакытында. Ну, 450-ләрне зыйып ала алмабызмы дип уйлыйбыз инде. Бу атнага авыл хуҗалыгына бәйле яңалыклар шулар иде. Авыл хуҗалыгы темасын дәвам итәбез. Бу районында шәхси хуҗалыклардагы төрлекләрне чиплаштыру эше дәвам итә. Бу көннәрдә ветеринарлар Әлши авылында эшләде. Төрлекләрне тамгалау аларның хуҗаларына нинди өстенлек бирә? Бу эш ничек бара? Әлеге сорауларга җавапны хәбәрчебез эзләде. Әлши авылында яшәүче Николай Ранцев хуҗалыгында сыерлар да бар, бызаулар да бар. Моннан берничә ай элек мөгезле эре терлекне чиплаштырып киткән булганнар. Хәзер чират бызауларга җитте. Бүгеннән аларда да мәгълүмат булган клипсларда йөриячәкләр. Николай Николаевич бу хәлгә аңлы карый. У кого прочипированы они, это самое, уже с прививками идут. Кайсы терлек чиплаштырылган, аларның инде төрле авырулардан прививкалары да бар. Туберкулездан, кытыру авыруыннан яңа терлек сатып алсак та чиплаштырмыйча булмас. Ветеринария табибы Алия Мусина сүзләренә караганда, чиплаштырылган биркалар алар терлекнең паспорты сыман. Моннан тыш анда хайваннарга нинди вакциналар кертелүе, нинди авырулар кичерүе турында мәгълүмат булачак. Крупному рогатому скоту вешались бирки с двух сторон. Мөгезле эретерлек кулагына ике яктан да биркалар эленә, анда GPS тамга һәм QR-код бар. Хайванның хуҗасы махсус кушымта чыгарта ала, анда барлык мәгълүматны белеп була. Мөгезле вакыттерлеккә шулай ук тамга эленә, анда аның яше, җинесе, тукымы турында барлык мәгълүмат кертелә. Моннан тыш һәр терлеккә бердә мәгълүмат системасында теркәлгән уникаль номер бирелә. Чиплаштырылган хайваннар турында барлык мәгълүмат Регагра базасына кертелә. Сүз уңайыннан бүгенге көндә районда шәхси хуҗалыкларда 6000 тирәсе баш мөгезле эре терлек, 4000-нән күбрәк баш мөгезле вак терлек, 300-дән күбрәк ат исәпләнә. Ветеринарлар аларның барысында чиплаган булырга тиеш диләр. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.
Нефтехимик істебарлары Россия отрядлары белән берлектә 50 сугышчының җәсәден тапканы быелгы хәтер вакытысының эш нәтиҗәләре әнә шундый. Командада 20 кеше төрле һөнәр ияләре Карелия якларында булып кайтты. Экспедициядә Татарстан отрядлары гына түгел, илнең төрле почмакларыннан килүчеләр дә катнашты. Максатлары бер: яу кырында ятып калган солдатларның сөякләрен табу һәм хөрмәт белән җир куенына тапшыру. Казу эшләре алып барыла. Бу шикырдан 10 солдатны останкаларын таптык. Бу агачны егырга туры килде. Менә хәзер уже аның тамырлары арасыннан шушы солдатның сөякләрен җыябыз. Эстабарлар эшнең җаен белеп эшлиләр, максатлары солдат сөякләренә зыян китермәү, археологик алым белән күтәрү. Экспедиция куе урман эчендә бару сәбәпле агач тамырлары һәм ташлар комачаулый. Быелгы хәтер вахтасы Карелия якларында бара. Нефтехимик эстабарларының тырышлыклары заяга китми. Мәскәү һәм Екатеринбург өлкәләре отрядлары белән берлектә 50 солдат җәсәден җир астыннан күтәреп, хөрмәт белән җирләделәр. Сугышчыларның шәхси әйберләре дә күп табылды. Шулар арасында медальоннар да бар. Алар арасында 5 медальон иде. Аларның 1 медальоны укылды. Ул Федоров Николай Федорович 1908 елга солдат булды. Хәзер инде аның туганнарын эзләү эшләре алып барыла. Икенче медальон стандарт рәвештә тутырылмаган иде. Казу эшләрендә беренче тапкыр катнашучылар да бар. Сергей Ефремов шундыйларның берсе. Ир-егет киләсе экспедицияне түземсезлек белән көтүен әйтте. Беренче вакытта булсан да нефтехимик эстабар отряды белән мин бик бу вакытына бик ошады. Команда составында 20-дән артык кеше, барысы да төрле һөнәр ияләре. Алар арасында НТР операторы да бар. Рафаль Ракыпов җаваплы эштә дә катнаша, экспедиция барышында төшерә. Башка елларны югалган солдатларның язмышы, табарлар отряды эшчәнлеген Александр Комаров яктырткан иде. Аның сюжетларын һәм фильмнарын күпләр хәтерли. Альбина Вәлиева, Рафаль Ракыпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбәнкамдан. Татар сүзе 4-нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенә гаризалар кабул итү башланды. Былтыр бәйгегә гаризаларны 3500 кеше җибәргән булса, быел оештыручылар катнашырга теләүчеләр тагын да күбрәк булыр дип фаразлый. Гаризалар 30 ноябрьгә кадәр кабул ителә. Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясе әлеге темага багышланды. Быел татар сүзе берничә категория буенча үткәрелә. 7 яшьтән алып 18 яшькәчә һәм аннан өлкәнрәкләр өчен. Бәйгедә шулай ук профессионаллар үз шигырен, әсәрен сөйләүчеләр, иҗади гаиләләрдә катнаша ала. Чыгышлар проза, шигърият һәм махсус номинациядә бәяләнә. Конкурсның жюри составында Рамил Төхвәтуллин, Разил Вәлиев, Луара Шакирҗанова, Рыкай Зайдулла, Ирек Хафизов һәм Илдар Хайруллин бар. Бәйге Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе тарафыннан оештырыла. Премия фонды 1,5 миллион сум. Әлеге чара март-апрель айларында елдагыча концерт белән тәмамлана. Татар сүзе бәйгесе үзенең нәтиҗәләрен шундый яхшы булгач, тагын да бик күп кеше катнашыр дип көтәбез һәм безнең быел туган тел номинациясе дигән яңалык керде. Анда инде әлбәттә без менә Чуваш, Мордва, Мари, Удмурт халыклары вәкилләренә катнашыр дип көтеп калабыз. Татар сүзенең бәйгесе ул аерылып тора. Менә без әле зур конкурс үткәрәбез, ул бер кайда да булганы юк. Бездә дә шулай ук 2000-гә якын тәхәллүсле безнең ябык конкурс бит. Әсәр килде. Мен әйтәм, безнең китаплар 2000 чыкса таратып бетереп булмый. Демәк, язучылар безнең укучыларга караганда күбрәк. Бу менә инде татар сүзе конкурсында ул китап укырга түгел, китапны укыганнан соң шигырь сөйли, чәчмәсәр сөйли. Һәм сәнгать итеп сөйләргә кирәк.
Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Мәскәүдә яшәп иҗат итүче Нәзифә Кәримованың «Изге ат» китабы тәкъдир ителде. Шара Татмедианың әдәби кафесында узды. Китапны тәкъдир итү чарасыннан Ләлә Зәйнуллин язмасы. Нәзифә Кәримова татар укучылары